Xeyirli irte Россия 1 kanalında tur efirde Tatarstan yanılıkları studiyada min İdil Qiyamov bizning bugungi шығарылышта. Татарстанда гражданларның айрым категориялары үшін коронавирус инфекциясына қарсы мәжбүри вакцинация иғлан етілді. Татар жәмәгатьчелеге күренекле жәмәгатьчелектесе сәясәтче Фәндәс Сафиуллин белән хушлашты. Узган атна иҗтимагый сәяси тормыш вакыйгаларына бай булды. Бергәләп барлыйбыз. Татарстанда гражданларның айрым категориялары үшін коронавирус инфекциясына қарсы мәжбүри вакцинация иғлан етілді. Қарар республиканың баш санитар табибы Марина Потяшина тарафынан имзаланды. Мәжбүри вакцинация 60 яшьтән өлкәнрәкләр, медицина, білім беру һәм социаль учрежденияләр, транспорт һәм энергетика өлкәсе, сәнәгать һәм төзелеш предприятиеләре, авыл хуҗалыгы оешмалары хезмәткәрләре, хокук саклау органнары вәкилләре, дәүләт һәм муниципаль хезмәткәрләр өчен тиешле. Бу таләп шулай ук шәчтәр ашхана, мунча, спорт учрежденияләре, көнкүреш хезмәтләре, сәүдә һәм җәмәгать туклану нукталары, почта, кәрәзле элемтә салоннары, торак коммуналь хуҗалык оешмалары, кино, музей, концерт, күргәзмә заллары, китапханә, ял үзәкләре, балалар лагерьләре, туризм өлкәсе, масса күләм мәгълүмат чаралары, дарухана, ветеринария клиникалары, кунакханәләр, автосервисларда эшләүчеләргә дә кагыла. Татар җәмәгатьчелеге күренекле җәмәгатьчелеклесе сәясәтче Фәндәс Сафиуллин белән хушлашты. Мәрҗани мәчете ишек алдында оештырылган узату мәрәсимендә Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин, аның урынбасары Марат Әхмәтов, депутатлар, язучылар һәм җәмәгатьчелеклеләр катнашты. Тулырак мәгълүмат Фәннур Хәсәнов язмасында. Ул безгә күп нәрсәләрдә үрнәк иде, дип белдерде Фәндәс Сафиуллинны соңгы юлга озатырга килгән Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Biz onun bilen күп кенә менә бит инде референдумда үткәрергә туры килде. Әйтик, шартнамәгә кул куярга мөмкинлекләр тудырырга кирәк иде. Мәскәүгә күп йөрдек. Ул депутат булды, Россия Федерация Думасының депутаты. Күп кенә бәхәсләшкән вакытлар бар иде. Фәндәс абый туры кеше. Яратмаган, эшләмәгән эшләр күренсә, булдырамаган кешеләрне тәнкыйтьлидер. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов һәм беренче президентыбыз Минтимер Шәймиев Дәүләт Советы депутатлары исеменнән Фәндәс Сафиуллинга рәхмәтле булуын җиткерде. Фәндәс Шакир улы Сафиуллин тарихка 1990 елның 30 августында Татарстан суверенитеты турында декларация укыган кеше буларак кирип калды. Референдум үткәргән вакытта да ул иң әйдәп барышларның иң алда йөрүчләрнең берсе булды. Конституция кабул иткәндә, беренче тарихта беренче мөстәкыйль конституциябызны кабул иткән вакытта ул комиссия әгъзасы иде. Конституция кабул итү буенча һәм анда үзенең бик төпле, дәлилле фикерләрен, тәкъдимнәрен әйтеп, һәм шуларны кабул итүенә иреште. Фәндәс агайның бер бик асыл сыйфаты бар иде. Аның асыл сыйфатлары күп, менә мин монысын әйтәм. Ул үзенең фикерен үткәрә белә иде. Аның сүзен тыңлыйлар иде. Ни өчен тыңлыйлар иде? Аның сүзен ни өчен ишетәләр иде? Чөнки ул дәлилләп сөйли иде. Ул эмоциягә, хискә бирелеп кенә сөйләми иде. Ул дөнья парламентларының тарихын, тәҗрибәсен яхшы белә иде. Шулай ук Индус Таһиров, Бөтен дөнья татар конгрессы рәисе Данис Шакиров хушлашу сүзләрен әйтте. Мәрәсимне Татарстан язучылар берлеге рәисе депутат Иркаил Зайдулла алып барды. Бик авыр әлбәттә. Ләкин мин ышанам, аның эше дәвам итәр. Аның кулыннан төшкән байракны күтәреп алучылар табылыр. Фәндәс Шакир улы Сафиуллин 1936 елның 17 августында Азнакай районы Мәлбагыш авылында дөньяга килә. Аны озатырга якташлары да килгән иде.
Чыннан да біз ғұрланып әйте алабыз менә бүгінгі көндә Азнакай төбәгендә шушындай дөнья күләм шәхес тууп, дөнья күләм үзенең шушындай эшен безнең халыкка нигезләнеп эшли алган икән. Шушы халыкның практикасына алып, шушы халык арасыннан шушындай зур җәүһәр чыккан икән. Ул безнең зур гурурлыгыбыз дип әйтәсем килә. Мәрхүмнең улы Рөстәм әтисен соңгы юлга озату мәрәсимен оештыручыларга, килүчеләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Фәндәс Сафиуллин үз васыяты буенча Курган зиратында җирләнде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Ә хәзер парламент хәбәрләре белән сезне минем коллегам Алия Галиуллина таныштыра. Төп максат республика халкының яшәү дәрәҗәсен күтәрү. Республика президенты парламентка еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. Анда Рөстәм Миңнеханов республика өчен якындагы елга төп бурычларны билгеләде. Җәмәгать киңлекләрен төзекләндерүне дәвам итү, медицина һәм торак коммуналь хезмәтләренең сыйфаты, үсеп килүче буын өчен мәгарифтә яңа мөмкинлекләр. Зур концерт залына парламентарийлардан тыш хөкүмәт министрлары, федераль хакимиятның территориаль органнары җитәкчеләре, зур сәнәгать предприятиеләре җитәкчеләре, иҗтимагый берләшмәләр һәм оешмалар вәкилләрен чакырдылар. Татарстан Дәүләт Советында киләсе елга һәм 23-24 елларның планлы чорына республика бюджеты проекты буенча парламент тыңлаулары узды. Башта төп финанс документын муниципалитетлар белән видеоконференция режимында тикшерделәр. Профильле комитет башлыгы Леонид Якунин билгеләп үткәнчә, бюджет социаль һәм максатчан юнәлешле булып кала бирә. Доходы на 2022 год увеличены практически на 20 миллиардов рублей. Расходы на 24 миллиарда рублей. Да, немножко возрастает до 10 миллиардов дефицит, но все это, если по основным отраслям взять, по многим из них, 7 всего, да, идет увеличение расходов. Узган атна иҗтимагый сәяси тормыш вакыйгаларга бай булды. Президент һәм парламент рәисе һәм депутатлар авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көнен билгеләп үтүдә катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин Мәскәүдә эш сәфәре белән булды, ә депутатлар үз сайлау округларында актив эшләделәр. Зур концерт залы президентның еллык юллама белән чыгыш ясау алдыннан ук инде кешеләр белән тулды. Хөкүмәт, киң җәмәгатьчелек вәкилләре, табиблар, депутатлар, аграрийлар, күп балалы гаиләләр, яшьләр, төрле яшьтәге, төрле өлкәләрдә эшләүче кешеләр. Президентның көзге тезислары һәркемгә дә кагыла. Повышение качества жизни не пустой лозунг, это реальная стратегия развития Татарстана. Все, что мы делаем, делается в интересах наших граждан. Усилия каждого уровня и ветви власти, бизнеса, общественности должны быть подчинены этой центральной задаче. Бу бурыч татарстандыларның тормышын тагында яхшыртуны күздә тота. Ишек алларын, җәмәгать киңлекләрен, паркларны, скверларны төзекләндерү программалары киләчәктә дә гамәлдә булачак. Человеческого капитала начал с того, на что нужно обратить внимание и в воспитании детей, в здравоохранении, в развитии культуры, искусства, спорта, физической культуры в республике. Я думаю, что это важное направление и это основа основ. Президент юлламасында сәламәтлек саклауга аерым бүлек багышланган. Табиблар, шәфкать туташлары, волонтерлар барысы да пандемия башланганнан бирле кешеләр сәламәтлеге сагында уяу тора. Бу эшне әле дә дәвам итәләр. Президент билгеләгән яңа бурычлар да бар. Ил хөкүмәте инфекциягә каршы көрәшкә 2 миллиард сумнан артык акча бүлеп биргән. Казан санитар щит федераль проектын гамәлгә ашыручы 9 шәһәр исемлегенә кергән. Будут открыты ПЦР-центры и усилен санитарный контроль в пунктах пропуска через границу Казань и Берешево. Нужно в кратчайшие сроки произвести все работы и создать надежные преграды опасным инфекциям и вирусам. С учетом непростой санитарно-эпидемиологической обстановки Министерство здравоохранения необходимо расширить программу углубленной диспансеризации, профилактических осмотров и реабилитации в санаторных учреждениях. Кыйммәтләр нәкъ менә гаиләләрдән башлана. Президент тамыңа басым ясады. Конечно, было сказано о важности образования семейных, ценностей и спортивных мероприятий. Впервые вот так отчетливо прозвучало, что это требует как большого
больших, серьезных действий со стороны исполнительных органов, законодательных, всех органов власти, муниципальных и в то же время от самого гражданского сообщества. Келесі ел цифрлаштыру елы деп иғлан етілді. Сөз Иннополиста яки IT-паркта заманша технологиялар турындағына түгіл, әхәр кішіге қағылатырған темалар турында бара. Келесі елда Татарстан яңа технологиялар үсішіне келешекке тезлетілген курс ала. Шулай да һәр вақыттағыча ең мөһиме үз тарихыңны һәм ғөреф-гадәтләрне саклап калу. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Гомер буе авыл хуҗалыгы тармагының җаваплы вазифаларында эшләгән Татарстанның атказанган механизаторы, Татарстан Республикасы мәгълүматлаштыру академиясе әгъза мөхбире Хәсән Хәбри улы Шәйдуллин вафат. Хәсән Шәйдуллин рационализатор, чәчкеч уйлап тапып патент алган галим. Эшне яратып эшләсәң һич шиксез уңышка ирешәсең дигән гыйбарә аның тормыш девизы була. Хезмәт тәҗрибәсе турында язылган 7 китап авторы Татарстан Республикасы агросәнәгать комплексы ветераннар советы исеменнән хезмәттәше Марс Алиев гаиләсенең һәм туганнарының тирән кайгысын уртаклаша. Татарстан телерадио компаниясе исеменнән дә Хәсән Шәйдуллинның якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Сабырлык һәм түземлек теләп калабыз. Татарстан матбугатында нинди четерекле мәсьәләләр күтәрелә? Бүгенге көн замандашлары кем? Бу хакта тулырак матбугат күзәтү сәхифәсе белән Миңназим Сәфәров җиткерер. Хайырлы көн, мөхтәрәм тамашачылар. Татар матбугатындагы күзгә ташланган язмалар турындагы тапшыруыбызны дәвам итәбез. Без бөтен өлкәдә көнбатышка карап эш итәргә өйрәнеп киләбез. Үзең өчен яшәп калырга кирәк дигән булып, бала табуны да 30дан узып 40ка таба барганда гына планлаштыручылар арта икән инде. Монысы бер хәл булса, сыңарып тапкан сабыйны тәпи китү белән курчак урынына төрле түгәрәкләргә йөртү, аны гениаль бала итүгә тырышулар тагын бер бәләгә үрелә. Шәһри Казан газетасы әлеге теманы беренче битенә чыгарып биргән. Аннан аңлашылганча, хәзерге әтиәниләр үзләренең бала вакытта чынга ашмаган хыялларын балалар ярдәмендә тормышка ашырырга омтыла икән. Гомумән, психологлар баланы иртә өйрәтү зыянлы дигән нәтиҗәгә килгән. Мәдәни тормыш эшендә кайнаучылар өчен газета хәбәрчесенең Камал театры артисты Ришат Әхмәдуллин белән ихлас әңгәмәсе дә кызыклы була дип уйларга кирәк. Югарыда әйтелгән фикерне куәтләп, әнә Ришат та юләр вакытта өйләнергә кирәк дип әйтеп салган. Халык әйтсә хак әйтә. Бүгенге яшьләргә һәр тарафтан үзең өчен яшәп калырга кирәк дигән фикерне сеңдерергә тырышсалар да, тормышта андыйлар түгел, башкалар бәхетлерәк тә, озаграк та яши икән. Ватан Татарстан газетасы әлеге фәлсәфи сорауга җавапны аерым кешеләр язмыш аша табарга тырышкан. Татарстанның иң өлкән кешесе 8 яшьлек Зарига Шәйдуллинаның озак, бәхетле яшәү сире кешеләргә начарлык теләмәү булса, башка озын гомерле әби бабайларның гомер формуласы башкачарак. Тормыш рецептын хәтерләткән ул фикерләрне һәр кайсыбыз укып чыкса иде. Шунда ук татар хәтеренә Кремль урманнарга кебек үлмәс җыры белән кирип калган шагыйрь Гарибҗан абый Мөхәммәдшин турындагы Гарибҗанның тормыш мизгелләре исемле язмасы да күңелне кузгатырлык килеп чыккан. Гарибҗан абый кебек гади дә, биек тә уллары булган халык яши әле ул. Шундыйдан казанганнарын тагын берсе Төркия футболының атаклы легендар футболчысы татар егете Айхан Низаметдин улы Ашут турында Идел яшьләр журналы язып чыккан. Аны Төркиядә алтын аяклы футболчы дип таныйлар икән. Татарга да хас булган яңа бер тема күп хатынлыкның төбеннән нәрсә ятуын да яшьләр журналыннан укып белергә була. Кыскасы, тоттың да 2 хатынга өйләндеңә түгел икән әле. Рәте бар. Иделдәге тагын бер кызыклы төпле тема Рамис Латыповның кире кайту дигән хикәясен сүтеп җыюга багышланган эш буенча мәхкәмә утырышы беркетмәсе. Татар әдәбиятының, татар теленең асылын аңларга өйрәтә мондый анализлы язмалар. Укудан һәм фикерләүдән туктамасагыз дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубулашам. Исәнлектә күрешик. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесе быел 4нче тапкыр уздырыла. Яшьләр өчен туристик форум. Ни өчен алар балык бистәсе Саба һәм Мамадыш районына сәяхәт итәчәк? Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Җәлил укулары халыкара әдәби бәйгесе быел 4нче тапкыр уздырыла.
Пандемияга бәйле шикләүләр булу сәбәпле дистанцион форматта оештырыла һәм 15 октябрьдә старт ала. Әлеге бәйге әдәбият сөючеләр өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле, катнашучылар саны ни сәбәпле елдан-ел арта, һәм җиңүчеләргә нинди бүләкләр бирелә, нинди үзгәрешләр кергән. Бу хакта оештыручылар матбугат очрашуында сөйләделәр. Җәлил укулары Бөтендөнья татар конгрессы, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән берлектә оештырылып килә. Һәм Муса Җәлил һәм фронтовик язучыларның иҗади мирасын Татарстан Республикасында Россия Федерациясе төбәкләрендә һәм чит илдән популярлаштыруны, сөйләм телен үстерү, матур әдәбиятка кызыксыну уяту, шигъри сүзнең асылын һәм аһәңен тоярга өйрәтүне максат итеп куя. Журналистлар белән очрашуда катнашкан Ләйсән Исхакова искәртүенчә, Җәлил әсәрләрен быел теләсә кайсы телгә тәрҗемә итеп сөйләү мөмкинлеге дә бар. Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Халиков билгеләп үткәнчә, узган елны катнашучылар саны 40 меңнән артып киткән. Әлбәттә, агымдагы елда 4-нче менә безнең тапкыр үткәрелеп торган бәйгедә без бу планканы төшермәсбез дип уйлыйбыз. Аның никадәр артамы әлегә әйтү авыр, әмма без катнашучылар саны максималь күбрәк булсын өчен барлык шартларны тудырдык дип уйлыйбыз. Әсәр һәм катнашучының яше туры килсен иде. Чөнки күп очракта безнең бит катнашучылар 3 яшьтән башлап һәм шикләнмәгән яшь аралыгын, әйеме? Кайчакта карыйсың, мәктәп балалары 6-7 яшьлек балалар мәсәлән вахшат шигырен өйрәнә. Аны бит ылык шигырьдә уку авыр, бала аны күңеленнән үткәреп сөйләргә тиеш. Бу дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә жюри әгъзалары менә моңа бик нык игътибар итәләр. Бала икән, балалар шигырьләре булсын, ул яшьтәге апалар икән, ромашка сөйләп туры шулай ук килешми инде. Шуңа күрә менә бу якка игътибар итсәләр һәм тагын бер зур үтенеч әсәрләрне сөйләгәндә Муса Җәлилнең киң таралмаган әсәрләрен сөйләсәләр иде. Татарстанда туризм темасы соңгы елларда аеруча игътибар үзәгендә. Тиздән Казанда яшьләр туризмына багышланган махсус форум үткәрелә. Бу хакта тәфсилләбрәк яшьләр туристик форумы координаторы Наҗия Гафурова сөйләр. Актуаль әңгәмә сәхифәсен минем коллегам Айзилә Батырханова алып бара. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, Татарстан туристик төбәк. Шул уңайдан 26 октябрьдән 29 октябрь көннәрендә республикабызда 2нче тапкыр яшьләр туристик форумы көтелә. Россия төбәкләреннән һәм республикабыз районнарыннан 250-дән артык катнашучы, 35 спикер, туроператоры, туристик компания вәкилләре, медиа һәм сәяхәт буенча блогерлар, инвесторлар әлеге форумда очрашачак. Форумда нинди мәсьәләләр чишеләчәк? Бу хакта тулырак актуаль әңгәмәнең бүгенге кунагы Наҗия Гафурова сөйләр. Исәнмесез, Наҗия, хәерле көн. Сөйләп китегезче, менә бу форумда безне нәрсәләр көтә, нинди юнәлешләрдә алып барачаксыз? Хәзер инде бик зур әзерлек бара. Берничә юнәлешкә бүленгән безнең форум. Менә барда кунакларыбызны катнашучыларны без берничә юнәлешкә бүләбез. Беренче юнәлеш ул travel blogging дип атала. Һәрбер юнәлештә без нәтиҗә көтәбез. Заманча телдә әйтмешли кейс. Менә беренче юнәлештә төп кейс ул Татарстан районнары өчен кызыклы репортажлар, контент булдыру. Икенче юнәлеш ул Татарстан Республикасы районнарында туристик инициативлар өчен белем бирү программасы. Һәм дә анда бик кызыклы кейс көтелә. Катнашучылар үз проектларын, район өчен проектларны әзер тур продуктларга туплыйлар һәм шуларны яклыйлар. Менә сез бик еш әйттегез кейс дигән сүзне, аңлатып китик. Чынлап бу яңа заманча сүз кейс. Нәрсәне аңлата ул? Ул әзер продукт дип әйтеп була, нәтиҗә дип әйтеп була. Ниндидер булган эш. Һәм шуны һәрбер районда сез тәкъдим итәчәксез, әйеме? Һәрбер районда түгел, безнең берничә район булачак программада. Шунда катнашучылар барачак, карачак аларны, алар өчен менә үз фикерләрен инде идеяларын күрсәтерләр. Бу нинди районнар? Балык бистәсе, Саба районы һәм Мамадыш.
Демәк, якын тирә районнарны сайлап алдыгыз, әйеме? Һәм Якын, Мамадыш бик якын түгел, без берничә районнарны, төрле районнарны сайладык. Безнең Татарстанда кай районга барсаң да кызыклы монда вакыйгалар табып була. Әйе, сәяхәт өчен урыннар бик күп, бихисап безнең әйе. Ләкин вакыты әз. Балаларга менә яшьләргә аларның проектларының әзерләргә дә кирәк. Шуңа күрә без менә өчне генә сайладык. Шунда барбыз. Менә нинди проектларны күз алдында тотасыз? Бу проектлар алар һәрберсе шу юнәлешләр буенча баралар. Мин әле барысын да сөйләп бетермәдем. Сөйләп бетерим әле. Безнең 3нче дә юнәлеш бар. 3нче юнәлеш туристлар өчен вакыйгалар һәм интерактив программа булдыру. Ул мәсәлән фестивальләр, бәйрәмнәр була ала. Һәм мондагы нинди нәтиҗә без монда көтәбез? Татарстанга туристларны җәлеп итүнең яңа форматларын. Туристлар безгә ешрак кайтсын. Шуңа да Татарстанны яратып киләләр. Кызыклы яңа формалар тапсак, уңайлырак була. Һәм дә безнең 4нче юнәлеш бар. Ул Акбарс банк ярдәме белән барачак. Менә һәрберебездә хәзер кесә телефоннар бар. Ул кесә телефоннарда кушымталар куябыз. Менә оештыручы, бу форумның оештыручы Визит Татарстанның да шундый кушымтасы бар. Ул Татарстан турист пас дип атала. Менә шуның өчен маркетинг хакатон булачак һәм җиңүчегә акча бүләк әзерләнә. Бүләкләр турында да бер сүз әйтим. Бүләкләр бик күп булачак. Мәсәлән, ЮВТ айры берничә сертификат әзерли. Һәр сертификат буенча 2 кеше берәр яры барып кайта алачак. Аннан да соң берничә Рәсәй өлкәсе катнаша, алар да үз якларына тур путевка бүләк итәләр. Бар да серләрен әйтмим. Бар да серләрен әйтмим. Безнең Менә без чынлап та хәзер инде әйтеп киттек, җәлеп иттек дип әйтик тамашачыларны. Форум үзе 26-сыннан башлана. Менә безнең тамашачыларыбызның әле вакыт бармы? Менә шушы форумда катнашырга гариза биргә. Әйе, әлбәттә бар. Без сезне көтеп калабыз. Безнең сайтка кирегез, youthtourforum.ru сайты. Анда гаризаларны биреп була. Әле мөмкинлек бар катнашырга. Бик кызык булачак, бик күңелле булачак дип уйлыйм. Һәм дә үзем ышанам, игелекле булыр. Әйе, амин. Шулай булсын, 20 октябрьгә кадәр димәк, вакыт бар, катнашып була. Гаризаларны 20 октябрьгә кадәр ия. Тагын бер кат нәтиҗәләр турында да әйтеп китсәгез, менә чынлап та нәрсә көтәсез әлеге форумнан? Туризмны үстерү инде беренчедән. Аннары яшьләрнең катнашы, яшьләр бит алар бик өметле халык, аларда кызыклы фикерләр, идеялар туа. Ләкин аларга бераз тәҗрибә җитмидер. Менә шул тәҗрибәне алар безнең форумда таба алалар. Ничектер әзерләнеп килергә кирәкме монда катнашыр өчен? Әлбәттә идеялар кирәк. Biz инде беренчедән көтәбез. Кемнәрне көтәбез? Яшь эшмәкәрләрне көтәбез. Туризмда эшләгән кешеләрне, профильле студентларны, блогерларны. Ләкин иң мөһиме, төп шарт ул яшь булу. Яшь булу 18 яшьтән 35 яшькә кадәр безнең дәүләттә. Бары шул яшьтәгеләр генә катнашалар. Аннан соң бәлки фикерләрегез булмаса, я икенче формада менә катнашып була, волонтер буларак та килеп була безнең форумга. Чөнки бик кызыклы спикерлар булачак. Спикерлар кемнәр булар икән? Бераз серләрне шиш алабызмы? Бераз гына. Бу топ безнең Казанда булган. Туризмда эшләгән эшмәкәрләр була. Мәсәлән, Кыстыбый кафеларның башлыгы, Азат Нигъмәтуллин. Аннары менә бу бит безнең форум 2нче тапкыр уза. Беренче тапкыр 2019 елда узды. Анда Илнар Хамидуллин глэмпинг кейсны чыгарды һәм ул хәзер инде билгеле бу глэмпинг эшли урман дип атала. Шулай менә теге узган 2 еллык форумның нәтиҗәсе бар. Шуннан да тыш кешеләр бик көтеп торалар иде. Ниһаять оештырдык. Әйе, шулай булса. Димәк,
Барлык тамашачыларыбызны, яшьләребезне дип әйтгәндә 20 октябрьгә кадәр гариза бирүләрен көтеп калабыз. Көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, Наҗия. Рәхмәт Әлеге форум турында тулы иттереп сөйләп киткәнегез өчен.